Сәлам, экраннар каршында җыелган барлык телевизор караучылар. Мин Гүзәл Салаватова сезне яшьлек тавышы дип исемләгән хит-парадта сәламләргә шатмын. Бүген сүзне озакка сузып тормыйм. Барлык җыелып килгән матур клипларны сезгә күрсәтәм дә, аларны төрле баскычларга урнаштырып чыгам. Башлыйбыз. Гел шушы урынга килеп баскач, барлык булган мәшәкатьләр дә онытыла. Арган мизгелләр юкка чыга. Гади телдә әйткәндә, баш мие ял итә, ә күңелең ләззәт ала. Алга таба да шулай булыр дип өметләнеп, сүзне 11нче баскычта урнашкан Эдуарда Махдиевага тапшырам. Игътибар экраннарга. Yaz bulab erittin, sen menen astıla, sulışta tirittin. Жылы сусаған, yüreğim tilirdin, işlettin ikensin, yaklağım gönlümün. Astıla sulışan, astıla kanımda, astıla yazarım, nazlı da жылы da, astıla canıma, dalgama dulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana. Aşıldım bürüdey, qaradım ımsıtıp, көңілім күлләрін, әйләндім құш болып, сихірлі сулышың, өзгәртті дөньясын, bu сихри сулышны, шет ярлар тоймасын. Настулы сулышың, настулы тыныңда, настулы yazarım, nazlı da жылы da, настулы canıma, dalgama dulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana. Yazarman sulaşı, naz bilen türilgen, şeşkege eylendim, min hadi birden. Eytirsin yazlardan, sirlilik bağıldı, canımdan hislerim, mum bulup bağıldı. Настулы сулышың, настулы тыныңда, настулы yazarım, nazlı da жылы da, настулым canıma, kanıma dulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana, ömürlük yazım bu, nazım bu bulgana. Матур гына башланып китте бу, Аллага шөкер. Чираттагы баскычта урнашкан җырчы шулай ук безне үзенең матур клибы белән шатландырырга әзер. Әйдәгез әле, карап алыйк. Сүзне Илбир Гаддуллинга тапшырам. Olsa biraz ara bir göz ciddi bite. Hele yol tep koytabız mı ispit geçten oldu. Nende yol yurtu indi ol. Oğla ispit geçti.
Yarar olursa balıkka gittim. Şaklarda unutabız hislerini. İkimiz iki pışmakta uzdırabız kişilerini. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şitke qarab şey işemiz arada uyutuman. Tatlı balda başı gibi kaynar şey salkın sıman. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Süyü kadrin bilip yaşayık, uzmasın yalğız kişiler. Bulsun barı aralarda süyülü oynar tisiler. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Şunday motor aylık işler birge yıldız sanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Yoksa olmasın ömürler yüylerde yanarlık. Яш барган сайын кызыксынуулар да үзгәрә бара. Элек иртә җиткәнче урамда йөрисе килсә, хәзер исә иртә белән торып тизрәк бакчага чыгып яшелчәләрне карыйсы килә. Ә иртә җиткәнчегә кадәр йөреп, кайтып яшелчәләрне карасаң, тагын да әйбәт. Шаярам әлбәттә. Алга таба Рамил һәм Рамилә Хәйретдиновлар.
бәхет шуша икән, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Язмыш җилләре дә йөрәкләрне сагыну сагыш белән белмәсен. Син минеке минем бәхетемсин, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Җилләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Мин бәхетле әйтергә дә куркам, бәхетемә күзләр тимәсен. Бәхетемә күзләр тимәсен. Яшелчә дигәннән бакча эшләрендә рәхәтләнеп мәш киләсездер дип ышанып калам. Бакчадан бераз гына ял итеп, яшьлек тавышы тапшыруын да карап алсагыз була. Каршы алыгыз 8нче баскычта бу атнада Элина Нишева. Yıldızlar son isim kile sinen bilen.
яраткан саныма да килеп җиттек. 7 саны. Ә 7нче урында безне Илдар көтеп тора. Озакка сузмыйчан сүзне аңа тапшырам. Үзенең матур клибы белән Илдар Идиятуллин. Ике йөрәк бергә типсә, бәхет өчен шул җитә. Тылсым булган бу хисләрне саклау кирәк ничек тә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Әгәр ярату булмаса, мәхәббәт ерак китә. Бер-береңнән аерылу күңелләрне ут итә. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Җәй җиткәч, үз йортлары белән торган кешеләрнең бер гадәтләре уяна башлый. Ул да булса йорт янында тәмләп шашлык кыстыру. Бәйрәм көне булсын ди, гади көн булсын ди, шашлык һәрвакыт әзер аларның. Бүген кайткач пешерми булмас әле. 6нчы баскычта Радик Галиев. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярар. Яшигәлле дөньяларның кадер-кәйләрен белеп, дөнья ямын күреп яшик, бергә елмаеп көлеп. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürmekçi күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Сез булмый гамсызләргә, сәлам бирик дусларга. Хәерле юл теләп калыйк, күзен киткән кошларга. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Düşürмекчи күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманыга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Яшигәлле дөнья матур, дуслыкка
қадірін біліп, дос туғанға саулық тілеп, бірге йылмайып күліп, түшірмекші көңілләрне яшігіл алға қарап, дұшманыға түгел дұсқа да болмай қайшақта yorам. Түшірмекші көңілләрне яшігіл алға қарап, дұшманыға түгел дұсқа да болмай қайшақта yorам. Түшірмекші көңілләрне яшігіл алға қарап, дұшманыға түгел дұсқа да болмай қайшақта yoram. Түшірмекші көңілләрне яшігіл алға қарап, дұшманыға түгел дұсқа да болмай қайшақта yoram. Дұшманыға түгел дұсқа да болмай қайшақта yoram. ТМТV каналы белән телевизор аша гына түгел, социаль шелтәрләр аша да бергә булырга онытмагыз. ВКонтакте, Телеграм сәхифәләре сезнең өчен эшләп килә. Язылыгыз, күзәтеп барыгыз. 5нче баскычта Илнур Юламанов. Шынлап яратмаш, яратам деп миңа сайрадың. Ялгыштырма, язмыштырма, әллә башкаларны сайладың. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине бирешер дип уйладылар, ятлар керде безнең арага. Кызлардан кайда кышлаганның, күрсәтте мин хәзер алырга. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Яланмыйм да ачу йөрүтмим, көчле булып калдым хәзер мин. Җырым белән кайнар хисем, таулар җимерергә әзер мин. Онытма да, сылытма да, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Уфта димә, юкта димә, язмыштан узалмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Теләсәң, теләмәсәң дә мине оныталмасын. Мине оныталмасын. Интернет кыйсасын алга таба дәвам итеп, тагын бер социаль шелтәр өстәлде бит әле. Ул да булса Рутуб. Бик тиздән барлык тапшыруларны, хит-парадларны анда да карый алачаксыз. Шуңа күрә язылырга онытмагыз. 4нче баскычта бу атнада Валерий Назаров. Телефонда син
күннәр сирәк, эшләремне ташладым да очтым. Янарыңа мине көткән йөрәк, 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 әти йөрәге, бик көткән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән, яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Байлык бер көн аңа алданма, авырлыкта ир бул зарланма. Әйткәннәрең үрнәк сынауларда, киңәшләрең җавап сорауларда. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән, яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Яхшы кеше булсын иде дие, тәрбияләп үстергән улын. Омтыламын, тырышамын әти, булыр өчен синең горурлыгың. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән, яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Йөрәк, әти йөрәге, бик төккән менә өчен. Тормыш баскычлары, барган саен кирәк икән, яшәүләргә терәк икән. Әти йөрәгенең акыл ачышлары. Беренче өчлек. Минем өчен хит-парадта булган барлык клиплар да бик матур, ләкин урыннарны бары тик сез хәл итәсез. Шуңа күрә әйдәгез әле 3нче урында булган җырчыны каршы алыйк. Римма Сафиуллина. Çıktın yollarıma, tatlı uylar bulup uraldan, bәхет тауларына алып менгәч, бураннарга кереп югалдың. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара.
көтіп тұрам. Bir adashıp келіп шыққана, үсті ялқын yanğan yüreğime, sönmez үшін suyutıma. Seni kütüp шығам uzun yolға, тек буранларға Икенче баскычта бу атнада Илшат Хамадиев үзенең җыры белән сезнең күңелләрегезне эретергә әзер. Котлап, сезне аңа тапшырыйк. Зульфия, Алмаз. Uzun sözün kıskası. Mine. Зульфия, нәрсе ол? Қоя. Марсель, айда хәл итәбез моны. Марсель, минем танышларым бар, айда хәл Юк, итәбез. барып кайтам. Үпкәләтү жеңіл, кешіруі ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Айрылулар жеңіл, қауышулар ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргәш, жаннарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş, sen mingə, men singə bir kim tügel. Xıyanet ol жеңіл, туғрылық ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Алдаулары жеңіл, ышандыру ауыр, қайшағында мүмкін түгел. Қиялны жиміргәш, жаннарны киміргәш, сен миңа, мен сиңа бір кім түгел. Yollarda ayrılgaş, qanatlar qayrılgaş, sen mingə, men singə bir kim түгел. Аралар
жаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Җиңүчене әйтер алдыннан барлык караган матур клипларга тагын бер кат күз төшереп алыйк әле. Шундый матур, айлы кичләр, бергә юлдыз санарлык. Юкка узмасын гомерләр, сөюләрдә янарлык. Гүлләр ишетерләр айлы төндә, мин яратам сине димәсин. Күпме еллар үткәндә, яшермә хисләрен, сүзсез мине аңласын, синең саф йөрәгең. Ләкин яралама гына, яндырма йөрәгемне. Белерсең әле аңларсың минем дә кирәгемне. Төшермикче күңелләрне, яшигел алыга карап, дошманга түгел дуска да, булмый кайчакта ярап. Онытмада, сылытмада, ике йөрәк арасын. Жаннардагы сагышларны бәхет нурлы капласын. Йөрәк, йөрәк, әти йөрәге, бик теккән менә өчен. Тормыш баскычлары, тормыш баскычлары. Сине көтеп чыгам озын юлга, тик бураннар гына кире бара. Хыялны җимергәч, жаннарны кимергәч, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Юлларда аерылгач, анатлар кайрылгач, син миңа, мин сиңа бер кем түгел. Ә хәзер җиңүчене дә каршы алыр мизгелләр килеп җитте. Чын күңелдән котлап, алга таба бары тик зур уңышлар телибез. Каршы алыгыз яшьлек тавышы тапшыруының бу атна җиңүчесе Лилия Мазитова. Соңгы вакытларда минем тормышымда ни генә эшләсәм дә каршылыклар килеп чыга башлады. Миңа ни эшләргә? Сезнең барлык проблемаларыгыз шишәр өчен сезгә хәлләрем минем яхшы, хыяллар минем якты дип яшәргә кирәк. Дәртләндереп йөрәгемне син һаман да торасың. Беркем белми хәлләремне,
Яшьлек тавышы тапшыруы бу атнага тәмам. Мин Гүзәл Салаватова сезнең белән сау булашам. Кайда гына булсагыз да, ТМТV каналыннан аерылмагыз. Пока-пока.